Республикабызның Актаныш районының Актаныш-Баш авылында яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Районда төзелеп файдалануга тапшырылган 17-нче ФАПны ачу тантанасында авыл халкы һәм район җитәкчелеге катнашты. Авыл бәйрәме шатлыгын район җитәкчелеге уртаклаша. Махсус программа нигезендә Актаныш-Баш авылында сафка баскан мөһим социаль объект ул. Инде мондай сәламәтләндерү программасында катнашып, шундый зур объектлар төзүгә ярдәм иткән өчен безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевичкә бик зур рәхмәтемне белдерәм. 2012 елдан алып Актаныш районында республика программалары нигезендә ФАПлар төзү, төзекләндерү эшләре алып барыла. Актаныш районында 16 ФАП төзелеп файдалануга тапшырылган. Шуларның 13-е республика, 3-се сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында тормышка ашырылган. Авылларның яшь структурасына килгәндә ул иң мөһим социаль объект дисәк тә дөрес була торгандыр. Чөнки ул медицина ярдәмен халыкка якынайта. Шуңа күрә монда инде бөтен җиһазлар булдырылган, монда уңайлы шартлар. Төзелеш эшләрен Азнакай нефтемаш оешмасы, теплосервис, су-газ җәмгыятьләре белән берлектә башкарган. Кыска вакытта сыйфатлы итеп төзелгән әлеге объект авыл өчен зур бүләк. Нурдидә Хабибуллина авылда яшәүче өлкән яшьтәге кешеләрнең берсе. ФАП ачыласын ишетеп, бирегә ул сөенеп килгән. Өлкән яшьтәге кешеләр өчен үзебезнең авылда фельдшерлык пунктның булуы бик уңайлы ди ул. Исән-имин эшләргә язсын һәм сирләмәскә һәрберебезгә дә. Шул сәламәт булыйк. Актаныш-Баш авылында югары категориялы фельдшер эшли. 30 елдан артык хезмәт стажына ия Габидә Шәймардановага авыл халкы да рәхмәтле. Өлкән яшьтәгеләр инде район үзәгенә гел төшеп йөри алмыйлар. Алар инде минем янга медпунктка мөрәҗәгать итәләр. Кирәк вакытта инде ашыгыч ярдәмдә чакырган вакытлар бар. ФАП барлык заманча таләпләргә туры китереп эшләнгән. Хәзер Актаныш-Баш авылында уңайлы шартларда халыкны кабул итәргә, вакцинация, төрле медицина процедуралары үткәрергә мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Регина Сәләхова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районыннан.